بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Biz bilemiz, kişilik ömrü boyuna ahiret bilen şuşu dünya arasında balans izlep yaşadı. Ahiret degen sözünü elbette biz ahiret de biz Tatarça, kimdir Urusça, Zagropni mirdi, kimdir ölgenden sonra dünyadı, kimdir indi başka özünün isimleri var. Нәрсә генә булса да, һәр бер кешенең дә үлгәннән соңгы шушы дөньяга күз саласы килә. Анда нәрсә икән? Анда нәрсәләр бар? Нәрсә көтә аны? Шуны беләсе килә. Һәм инде теге дөнья турындагы уйларыбыз безне шушы дөньяда да бәлки яшәргә мәҗбүр итәдер. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, динебезнең әһәмияте бик зур күңелдә ике дөнья арасындагы балансны табу өчен. Bu dünya белән генә яшәгән кешеләр барыбер ахыр чиктә үзләрендә ниндидер җитешмәүчелек сизәләр. Ахирет өчен генә яшәүчеләр бу дөньядан ваз кичеп, алар да шушы дөньяда барыбер ихтыяҗ кичерәләр. Һәм бу дөньядан ничек аерылып бетәргә икәнен белмиләр, аңламыйлар. Мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы сорауларга җавапны бирә ислам дине. Ислам дине бердән-бер дин Ахирет дөньясы белән шушы дөнья арасында элемтә күпер ясаучы. Чөнки күп кенә кешеләр, күп кенә дини кешеләр хәтта, алар арасында элемтә юк, ахирет белән бу дөнья бәйләнмәгән, яки син бу дөньяда гына яшисең, яки син ахирет өчен генә яшисең дип әйтәләр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның шундый бер хадисе бар. Сезнең иң яхшыгыз ди, ахиреты өчен дөньясын калдырмаган ди, дөньясы өчен ахиретін қалдырмағанды. Мөхтәрәм кардәшләр, әгәр бу сүзләргә игътибар итсәк, бу идеаль яшәү рәвеше. Бу дөньябызны да калдырмаска безгә ярдәм итә. Һәм шулай ук ахиретебезне дә онытмаска ярдәм итә. Әгәр дә уйлап карасак, ахирет тормышы булмаса, чыннан да бу дөньяның мәгънәсе югала. Бу дөньяда без нәрсә өчен яшибез? Ашар, эчер өчен генәме? Я булмаса, нәсел калдырыр өченме? Матур йортлар төзер өченме? Алтын көмеш җыяр өченме? Ахыр чиктә буларның бөтенесен дә калдырып китәбез. Күп кенә хайваннар хәтта кешегә караганда күбрәк яшиләр. Карга, ташбака мәсәлән. Кешенең ниндидер кыска 60-70 ел гомере бар, аның да ул максимум үзенә файда белән үткәрә ала бер 20 елын гына. Калганы авырулар, йокы, эш, ирәнү, катлык һәм башкасы. Мөхтәрәм кардәшләр, димәк, ахирет тормышы булмаса, бу дөньябызның мәгънәсе югала. Бу дөньядагы төзегән йортларыбыз, салган юлларыбыз, җыйган байлыкларыбыз, калдырган балаларыбызның мәгънәсе югала. Димәк, безгә яшәргә кирәк булыр иде бары тик бер көнлек белән генә. Әгәр дә кеше ахирет өчен генә яшәсә, бу очракта шулай ук аның мәгънәсе юк. Чөнки бит беләбез ки, ахиреткә эләгеп анда җәннәткә керер өчен безгә дөньяда дөрес яшәргә кирәк. Әгәр дә мәсәлән безнең максатыбыз ахирет кенә булса, без бөтенләй бу дөньяга килмәгәндә булыр идек. Әгәр дә без бу дөньядагы сынауларны үтмәсәк, теге дөньяда кемнең яхшы, кемнең начар икәнен ничек белер идек? Шуңа күрә дә бу дөньядан ваз кичеп, үзен Аллаһы Тәгаләгә генә багышладым дип, кешеләрдән аерылып яшәүче кешеләр алар бик зур хаталаналар. Бу дөньяда белән яшәмичә, бу дөньяда чәчмичә, сукмыйча, сәүдә эшләре алып бармыйча, кешеләр белән аралашмыйча, гаилә курмыйча, нәсел калдырмыйча, син теге дөньядан рәхәтен күрә алмыйсың. Эшләгән эшең булмый син. Яхшы эшлисеңме, начар эшлисеңме? Менә монсы шуңа безнең бәя бирүче. Ахирет тормышыбызның бәясе шул булып тора.
Шуңа күрә мөселман кешесе, мөхтәрәм кардәшләр, бу дөньяда яшәгән вакытында ул дөрес яшәргә тырыша, ахиратыма бәхет булсын дип. Һәм Коръәндә күп кенә аятләрдә дә бит әйтелә. Иман китерүчеләр һәм изгелек кылучылар ди. Анда әйтелми иман китерүчеләр һәм тик ятучылар ди. Изгелек кылучылар, димәк, гамәл кылучылар. Гамәл кылыр өчен бит дөньяда яшәргә кирәк, кешеләр белән аралашырга кирәк. Ислам диненең бөтен шәригать кануннары да юнәлдерелгән кешеләрнең мөнәсәбәтләренә, кешеләрнең үзара мөнәсәбәтләренә. Ислам диненең бары тик 3тән 1, я булмаса 4тән 1 генә силе гыйбадәт турында. Калганнары бөтенесе дә кагыла кешеләрнең мөнәсәбәтенә. Сәүдә эшләре, иләнү, аерылу, бала үстерүләр, әдәп, тәрбия, булар бөтенесе дә кешеләр мөнәсәбәтенә кагылышлы. Менә мөхтәрәм кардәшләр, күргәнебезчә, ал ике дөньяда үзара бик тыгыз бәйле. Һәм әйткәнебезчә, бары тик ислам дине генә шушы ике дөнья арасында баланс табып, тигезлек табып, ике дөньяга да зыян китермичә яшәргә ярдәм итә. Ләкин моның әле кеше өчен, мөхтәрәм кардәшләр, психологик файдасы бик зур. Мәсәлән, без беләбез, кешенең олыгая төшкәч, мәсәлән, бер 40-лардан узгач, башлана үзен бер кимерүе ичке яктан, уйланулар башлана. Кешенең паник яктан барлыкка килә үлемнән курку. Ягъни инде чәчләре агарганын күрә, үзенең олыгайганын күрә, балаларының олыгайганын күрә, ел сайын шифаханәләргә йөри башлый, авырый башлый. Димәк, хәзер ул әйтә, миңа ди үләргә дә вакыт җитәр ахырсы ди. Менә ахирет турында фикер, уй булмаса, булай яши озак яши алмый кеше. Хәтта чит илләрдә, мәсәлән, бай илләрдә, үзләрен үтерүче кешеләр дә, алар нәрсә диләр? Без бу дөньяда күрерлек, карарлык әйбер бетте инде диләр. Ашысын ашадык, эчәсен эчтек, сәяхәтләр кылдык, тауларны, елгаларны күрдек, машиналарда йөрдек, балалар үстердек. Инде безгә хәзер нәрсәгә яшәргә? Дөньяның яме, мәгънәсе югалды ди. Барбер үләсе ди. Хәзер яки соңрак ди. Менә шушы ахирет тормышына ышаныч, ахирет тормышына өметләнү һәм андагы мәңгелек тормышта рәхәт кичерербез дигән уйлар безгә шушы дөньяга дөрес карарга ярдәм итә, мөхтәрәм кардәшләр. Әлбәттә, мөселман кешесенең араларында бар шундыйларда, мәсәлән, алар әйтәләр, без пенсияга кадәр дөнья белән генә яшибез диләр. Ә пенсиядан соң инде без ахират өчен яши башлыйбыз диләр. Менә бу татар халкының шундый бер күнегелгән уе фикере. Димәк, кеше тормышын икегә бүлә. Дингә кадәр һәм диннән соң. Дин белән яшәсә, дөньяда яши алмам кебек тоела аңа, ахират белән яшәсә, димәк инде шушы ахираты белән генә яшәргә кирәктер дип уйлый ул. Менә әгәр дә шушы хадискә карасак, бу уй фикернең дә дөрес түгеллеген аңларбыз. Кеше әгәр дә үзенең тормышын 50-гә 50 караса, дөнья өчендә, ахират өчендә яшәргә дип, ул, мөхтәрәм кардәшләр, көн сайынга кагыла торган сүз бу. Һәм алай гына дип әйтмәс идем мин. Без бөтен дөньябызны ахиратка әйләндерә алабыз, дөрес яшәсәк. Ә ахиратыбызның мәгънәсен дөнья итә алабыз, әгәр дә шулай ук дөрес итеп яши белсәк. Менә булар турында, мөхтәрәм кардәшләр, әзрәк уйлансак иде. Һәм дә инде ике дөньябызны да тигез күрергә өйрәнсәк иде. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.